Нугайбекова Халиса Абдулвахид кызының 45 яшьлек юбилейлы туган көнен матурлап, күрше дус кызлары Мәриям, Әлфия һәм Мәриям да матур эчтәлекле котлау хаты язганнар. Якыныбыз, бик кадерле дустыбыз. Юбилейлар алар 5 ел сайын кабатлана. Тик хатын-кыз өчен 45 яшьлеге уникаль дип саныйбыз без. Чөнки бу тормыштан хатын-кыз яңа тәм таба башлый синең яшьтә. Халисәбез безнең олы хәрефтән хатын. Бу тормышта иң төп максатын үтәде. 2 баласы, уллары Усман һәм Үмәрне яраткан тормыш иптәше белән үстереп, инде олы тормыш юлына бастырды. Хәзер 2 аны гына ул сөекле әбекәй булып шатланып яшәп килә. 17 яшендә генә вакытта тормыш иптәше Хамсаны очратып, алар матур ояларын коралар. Һәм менә инде 28 ел бергә авылыбызның үрнәк гаиләсе булып матур яшәп киләләр. Халисә таң калырдай кеше. Аның шикелле дустыбызда, күршебездә барга без бик шат. Чөнки ул һәр чак ярдәмгә ашыгучан, авыр чакта да, шатлыкларда да гел күрше хакын белеп, беренче хәл белергә килүче күршебез. Кичләрен капка төбендә урам карап утырып сөйләшеп торуларыбыз гына ни торасың синең белән дустыбыз. Кадерлебез, котлы булсын матур юбилеяң. Күршеләр булып әле озак еллар матур гына аралашып яшик. Тормышың киң, ямьле булсын. Киләчәктә картлык көннәреңнең иманы нык һәм камил булып, саулыгың тулы булып уздырырга язсын. Синдәй кешеләрне эзләсәң дә табып булмый торгандыр ул. Күрше хакы, Тәңре хакы диләр. Чакырдылар кунак итәргә. Килдек әле менә Халисәне бәйрәм белән котлап үтәргә. 45-кә җиттең Халисә. Уф диеп, уфтан мәле. Кайда калды яшьлегем дип борылып карам әле. Калган инде яшьлек заман, тик күркәм бүгенгесе, гөрләтеп, дәртле килештик яшисе дә яшисе. Ниләр телик юбилейга, бик күп алар теләкләр. Булсын бездән шигъри юллар, матур җырлар бүләкләр. Алга таба һаман бергә күмәк булып яшиек. 45 безгә пустяк ул, яшен сыман яшниек. Хатның соңгы юлларында котлауларга кушабыз. Кайнар сәлам итеп сине матур җырга кушабыз. Хөрмәтле Халисә Абдулвахитовна, күрше дус кызларыгыз юллаган матур теләкләрне күркәм җырга төрәбез. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилеегыз котлы булсын. Бәхет бит ул синдәй дуслар белән атлап бару гомер юлыннан, атлап бару гомер юлыннан. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Соңгы телем икмәкне дә хәтта бер-беребезгә әзер бирергә. Сине дустым телим һәр вакытта иң бәхетле итеп күрергә, иң бәхетле итеп күрергә. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Син тормышта таянычым минем, син бит минем җылы кояшым. Шатлыктан һәм